Было не остановилось. Там можно громче петь. Ришат Бек Уттан. И все, и теперь... Успокоились, сели. Biz bu spektaklni endi aprel oxirida repetitsiyalar boshlangani. Bugun endi texnik repetitsiya deb aytishga kerak. Endi ko'proq o'tlar, dekoratsiyalarni joylaymiz. Bu pyesaning aytganimizcha 10-chi qo'yilishi teatrda. Pyesaning nanigina deymisan, zo'r deymisan yubileyi. Ham nechik deb aytayim. Hozir endi shu qadar 6 oy bo'yina bu tekstlarni tinglab bitirib yodlab bitirdik. Endi nasharmi yaxshimi ekan deb o'ylaymiz. Галиябану bir яктан бик символик әсәр. Безнең халык өчен бик якын, бик кадерле әсәр. Ләкин аны мин әйтә алмыйм. Аның йомшак урыннары да бик күп. Чөнки ул вакытта әле безнең милли драматургиябезгә максимум 20 ел туудан иде. Шуңа күрә аның ул bir яктан символик әсәр, икенче яктан әлбәттә аны авыр куярга минемчә. Шуңа күрә Илгиз менә Зәйниев алынды, ул шушы тотынды шул әсәргә һәм минемчә зур батырлык. Ни өчен? Чөнки гомумән менә классик әсәрләр без аларны куяр өчен ниндидер минемчә тормыш һәм профессиональ тәҗрибә кирәктер. Галиябану пьеса бөтен безнең халкыбыз өчен үзенеке, ул инде халык аны үзенең рухи милки дип кабул итә һәм бу мондый әлеге әсәр белән, мондый әсәрләр белән гомумән ничектер бик саклык белән генә эш итәргә кирәк минемчә. Монда чөнки пьесага хилафлык китермисең, ничектер халык күңеленә бәрелерсеңдер кебек, әгәр дә нәрсәндер дөрес эшләмәсәң. Шуңа күрә без бик саклык белән генә эшләдек. Ул безнең традицияларга да туры килә, шул бүгенге көн театр теленә дә бик туры килә дип әйтәсем килә. Миңа калса, менә шу безнең яңа спектаклебез уңышлы булырга тиеш. Һәм Илгизне менә чынлап та Илгизне дә артистларны да котлыйсы кирәк.